рух енді кішкене шақтан туғаннан бері бола тұрған әйбір енді. Сені нешік тәрбиеледі, аны китапқа жазып, бір нәрсеге көрсете тұрған әйбір түгіл енді. Біз енді шын татар кішісің, татар болып өз, ол Қытайда генә түгіл, ол бүтін милләтте бар әйбір. Әгер тәрбияң дұрыс болса, ашап ішуің дұрыс болса, арақы ішмесең, тәмәкі тартмасаң. Менә татарның рухы көчле булсын өчен, безнең милләтебез шулай бердәм булсын өчен, менә безнең тиздән октябрь айында җан исәп алу, халык санын исәпкә алу әйме. Безнең рухыбыз шулай бердәм булып, тату дус булып калсын өчен, менә син Кытайдан кайткан кеше буларак. Кытайларны без беләбез бит инде, аларның инде көчле икәнен, бердәм икәнен әйме. Алар инде күп санлы дөньяда беренче урын алып торалар, әйме аларның технологияләрдә хәзер котырып арта үсә бара, әйме алга баралар алар. Икътисад өлкәсендә дә, рухи өлкәдә дә нәрсәләр безгә алсак әйбәт булыр икән. Ничә уйлыйсың? Кешеле милләттән алсаң бер дә начар түгел шулай бит. Әлбәттә инде. Ди киңәш бирелә. Элек әйтәләр иде инде. Бик белем эзләсәң Кытайга кадәр бар. Ул хәдистә дә бар. Хәзер аның киресе инде. Белем эзләсәң, мәдәният эзләсәң Татарстанга кадәр килеп белем алды. Консерваторияда да укый торган шактый Кытайлар күп. Алардагы инде беренче халык саны да күп инде. Аларның күп милләт югалып шуларга кирип тә китте. Өзенең телләрен оныта башлагач, анда да гадәтен оныта башлагач, ул шул милләткә керә дә югала. Һәм ул кичле милләтнең шулай йоту сәләте. Шуңа күрә без инде Аллага шөкер татарлар дөньядагы, бүтән дөньядагы бар халык бер кайчан да югала торган, бершә торган халык түгел, иншалла. Наполеон әйткән иде, җиңелеп кайтты бит Россиядән. Шул ул вакытта Россия түгелме белмим инде. Син бүтән дөньяны жаулаган император. Нишләп урыслардан җиңелдең дигән вакытта, юк, мин урыслар белән сугышмадым. Нишләп? Мин татарлар белән сугышып, алардан җиңелдем ди. Һәрбер урыстың битен әзрәк тырнасаң, татар күренә икән ди. Шул кебек һәрбер бәлки Кытайның битен тырнасаң да татарлар күренә. Нишләп дигән вакытта безнең 1800 елларда Англияның зур галиме Пекинга барып, шунда хәзер инде ул ниләргә архивка керттерми. Шул вакытта инде архивка кирип язган китаплары бар. Шунда Татария дип язылган да, һәм дөньяның көньягында, һәм төньягында да дәүләте бар. Кем соң ул дип сорау биргән. Шуңа күрә безнең бабаларыбыз баскан эзләр кая гына юк. Шуңа күрә без бер кайчанда югала торган халык түгел. 2012 елларга караганда тагында алга барышның күп икәне миңа күренә. Беренче тапкыр килгән вакытта мин инде бөтенләй дәрт белән килгәнем, һәм шул кадәр ялып кергәнем Татарстанга. Киләм, монда бүтән кеше татарча шакылдатып сөйлиләр. Кебек тоелган иде. Миңа шулай тоелды инде. Яла аэропорттан төштем. Андай сүзләр ишетмәдем. Ярар. Килдек общежитиега, тулай туракка кердек. Анда да андай бер нәрсә юк. Аннар КФУның татфак, татар филология, шундай мотор гына бина. Бу якта Камал театры. Шуннан менә хәзер килдек татар мөхите, татар дөньясы. Хәзер инде яла торган җирең шуш. Анда керәбез, анда да сөйләшү кеше әзрәк. Аннары барып аңлый башладык инде. Кибеткә керәсең, әйберләр аларга барасың. Кешеләр беренче урыс телендә синнән сорау бирә. Аннары әйтәсең инде, гафу итегез, мин белми идем. Миңа мөмкинме татарча белгән кеше дип шулай әйттереп сөйләшә идек. Хәзерге көндә андыйлар бигәз. Кимеде инде. Кимеде. Хәзер мин бәлки син үзең күбрәк русча сөйли башлагансыңдыр, юкмы? Юк, алай түгел, мин менә керәм. Кибеткә керсәм дә каядыр. Или кыяфәтем буенча татар булып күренә башладыммы, белмим. Керәм, сорау бирәм, татарча җавап бирә магазиннарда да. Шуннан уйлыйм,
біздің тіліміз арта бара деп шундай бір қызықты нелер болды енді. Демек олға кетіш бар, Алға милли кетіш. рух, милли дайра, милли демек шушы енді сені көзіліктен қарағанда 9 жыл әйме. Сені қайтқаныңа 10 жыл дерге мүмкін енді әйме. Демек әлігірек, қазірірек Қозанда, Татарстанда енді миллилік біздің татар мұхиты дайрасы орта сенің сөздерің. Оларда тағын бір қызық айтайын. Әйді. Құрбан ғайт бейрамы болды. Анда неге Хылшар мешітіне бардық енді. Келебіз төбетей киген кішілерді алдан кірттірі. Татар төбетейі бар бейт енді өзіміздің. Төбетей киіп келген кішілерді алдан кірттірі жіберді. Төбетейі болмаған, или төбетей әзірек кішіректер артыққа таба қалдық. Мен төбетейде бір нәрсе де кимеген. Шоны бір яғынан ашуланам, не ішлеп кірттірмейін деп. Бір яқтан шатланам. Бұл шын Татарстан бейт енді. Бірінші өзінің төбетейдегі бабайларына алдан кірттіріп, бұлай еттіріп. Анда полиция кішілері шулай ішлеп кірттіріп тұра. Бір яқтан қуанасың, шатланасың, бір яғынан не ішлеп мені кірттірмейінді деп. Шоны біз орамда оқыдық енді қайт берем. Ол да бір милләттің рухы. Шағылышы. Өз кішісі, әлбәтте өз кішісін көтерерге тиіш. Нақшылай. Міне сенің бір сөздерің көңілге кіріп қалды, Базарбай ұлда болса, Қытайда башқа милләтләрнең юғалулары әйеме. Міне қазір біліп тұрабыз өйтінде, біз бетінде барыбыздан мұсылмандар әйеме, біздің Татарстаныбыз, мұсылман республикасы әйеме, әлхамдулилля. Андағы біздің ұйғыр кардәшләребез өчен борчылу, җан ату әйеме, бу дөнья күләмендә билгеле хәл. Синең инде шушы шәрехләп китсәң иде үзеңнең фикерләрең шул уңайда. Менә шул дәрәҗәгә төшмәс өчен, гомумән үзеңнең фикерең, мөнәсәбәтең ничек синең? Бұл енді бик ауыр сұрау деп әйтергә дә була. Баш эшләгән кешегә әзрәк уйланырга да инде. Ул шул дәүләттәге бер милләт, шул дәүләтнең байлыгы. Латин Америкасында орманда яши торган халык бар. Бутларына шырша байлап йөри торган. Кайбер турист сәяхәтчеләр менә шул кешеләрне барып күрәсе килеп бара шунда. Махсус киләләр, турист булып, зур акчалар түләп. Нишләп орманда яши булды, күпме долларларын шунда җибәр. Бу үзенчәлек бит инде. Син бөтенең бер халык булдың, ул кызык түгелдер. Һәрбер милләтнең үзенең горф-гадәте, үзенең миллилеге сакланганда гына ул шул дәүләтнең ул зур байлыгы. Шуңа белмим, алда күз күрер барса әйбәт булар. Бүтән әйберне яман якка уйламыйк. Иншалла, бездә шулай була күрсен иде Аллаһ Тәгалә безнең мөселман кардәшләребезгә үзе көч куәт ярдәм бирсен иде, сабырлык бирсен иде. Инде син Коръән аятын әйттең, ул да булса мин сезне төрле итеп яраттым, бер-берегезне танып белешин дигән шундый аят бар бит ул. Менә бу тамырыңны бил татар дигән җырны тыңладык без әйме радио тыңлаучыларыбыз белән бергә, бик матур җыр, яңа җырың синең әйме. Шәмсия Җиһангировага баргансың, хәтта менә шушындый милли эштәлектәге җыр иҗат итү нияте белән әйме. Безнең бит инде эстрадада күбрәк мәхәббәт әйме, яни туган як, туган авыл күбрәк. Менә син милли рухка тартылу нәрсә белән бәйле ул синең? Шул милләтебезне шул дәрәҗәдә ярату белән, аның өчен борчылу беләнме? Бұл да әйтәсем килә, хәзергә рух дип әйтәбез бит. Шул кебек ул бабаларыңнан килгән әйбер, үзеңнең милләтеңә дигән хөрмәт инде. Син үзеңә кирәксең. Өзіңнің милләтіңә керексің, башқа бір милләткә дә керек түгелсің деп әйтәм. Һәр милләт өзенә генә кирәк. Һәрбер татар өзенә. Шуңа күрә шу милләтебез әз генә булса да бер хыялыма кергән әйберне әзрәк күрсәтә торган нәрсәм бар. Шуны бирәсем килә. Базарга менә 9 ел әйме кайтканыңа Казанга. Бер вакыт кына булса да, һич югы тузан бер теге кадәр генә булса да, башыңда менә авыр чакларда Казанны, Татарстанны ташлап китәсе, яңадан Кытайга күчеп китәсе килгән чаклар булмадымы? Андай ни булмады дип әйтеп булмый. Бер вакыт документлар белән шундый авыр булды. Шул вакытта миңа сайларга туры килде. Татарстан или тагын 1-2 ел әйтеп тормыйм.
Барыбір Қазан ол сірлі шәһәр. Әйткәнем бар еді, ол сірлі бабаларыбызның ізләре қалған шәһәр. Шуңа күрә дә ол сине җибәрми. Тәме тарта инде. Иң азаккы ноктага килгән вакытта бөтенләй бер дөрес булды. Шуннан Аллага шөкер, төпләнеп калдык. Казан кая гына барсаң да мотор җирләр күп, мотор шәһәрләр, Казаннан да моторрак җирләр бардыр. Кемгә? Но барыбер бер атна торасың, аннары Казанны сагына башлыйсың. Кытай әлбәттә туган җир. Әйтә бит, туган җиреңнең ташын яратмаган кеше башка җирнең алтынын да яратып, Кадерин белмәсен дә. Туган җирнең ул табигаты һәм әтиян сагындыра. Аларны күрәсең, очрашасың, сагынышыңны басасың. Аннары барыбер Казан үзенә тарта икән. Аларның да нык киләсе килә инде. Аларның да киләсе килә. Килерләр иде алар да. Хәзер пандемия, анысы, монысы. Менә сине тыңлап торам да, милләтебез өчен, татарлар өчен яна тагы бер кат горурланып, сыкланып куям. Менә шундый чын рухы ягыннан менә шундый горур булган синең шикелле шундый милләттәшләребез күп булса, Казаныбыз, Татарстаныбыз әлбәттә инде без менә шул бердәм милләт булып әйме. Безнең инде әйттек бит җан исәбен, халык санын исәпкә алу оештырылачак инде күп калмады менә шушы араларда ул әйме. Бу уңайдан безнең милләттәшләребезгә теләкләреңне, фикерләреңне әйтсәң, бик урынлы булыр иде. Ул уңайдан әйтәсем килә, бердәм булыйк, бергә булыйк. Андый татар, мундый татар, Кытай татары, Сибир татары. Шын татар дип язылган дип, нитеп тормаска. Менә синең сүзең шулай, шын татар. Шын татар, татар берәү бит инде. Шул бу кешенең бер тәне кебек буларга тиеш. Бу җирне каттырак кыссаң, тиге башы авырта торган кебек, шундай булганда гына без бердәм халык. Biz инде бармаклар кебек инде, кемдер мишәр, кемдер тегесе монса яна, ләкин без бер йодрыклансак кына көчле булабыз һәм шул бердәм. Менә синең шушы сүзең инде туры килеп тора, әлегә чагыштыруга. Безгә дигән вакыт бирелде, менә бик матур җырыңны тыңлыйк да бергәләп, Базарбай. Сиңа иҗат уңышлар телибез дә безнең белән очрашуга килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Сабыем дигән җырны куйдым әле мин менә. Бик матур җыр дип әйткән инде син анаем. Күңелдән бик зур рәхмәт. Моның шулай музыкасын үзең иҗат иткән. Шигырен. Шигыры Люсабый Хисаметтин. Рәхмәт. Саубуллашабыз синең белән. Яңа очрашулар насыйп булсын. Шын күңелдән бик зур рәхмәт барыгызга да. Бүген